Район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хужин ир-егетләрне бәйрәм белән котлады. Әфганстанда хәрби бурычларын үтәүгә 30 ел тулу уңаеннан Данил Госмановка һәм Николай Николаевка юбилей медальләре тапшырылды. Россия армиясына, авиациясына һәм флотына ирекле ярдәм күрсәтү җәмгыятенең 95 еллыгы уңаеннан Шәрипҗан Мәрдәншин һәм Айдар Шаймөхәммәтов юбилей медале һәм рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Өйдән киткән чагында 67 килоем, армиядан кайткан чагында 72 килога әйләндем. Солдатның карабылай боткасы режим белән ашату, физзарядкалар, ниләр, физкультура белән шөгыльләнүләр бөтенесенең дә файдасы булгандыр. Первое в голову приходит выдержать эти 2 непростых года, выжить любой ценой, и вернуться домой к родным. Армейские годы вспоминаю с теплотой, хоть была опасность, всякие моменты были, но с теплотой, о друзьях, с которыми сейчас дружбу поддерживаем, находим друг друга, общаемся. Бәйрәм концерт номерлары белән үрелеп барды. Хәрби тематикага да җырлар аз булмады. Мәдәният хезмәткәрләре арасында хәрби хезмәттә булган егетләр аз түгел. Хезмәт иткән вакытларын егетләрнең һәркайсы җылы сүзләр белән искә алды. Иң беренче армия дигәндә, ул да булса инде подъем. Менә без бит инде армиядан катле, кем ничек җоклый бит инде, шулай бит. Дуслар табасын. Сослуживцы, дуслар табасын. Кем нәрсәгә әйтәсе килә, кемнәр служитмәгән, служуга барыгыз. Армия ул тормыш мәктәбе, ул сине бүтән яклап тәрбияли, шуңа күрә дә барыгыз. Һәрбер егет ватанны сакларга тиеш һәм үзенең дәүләт алдында үзенең бурычын үтәргә тиеш дип уйлыйм. Барлык мөселманнарны шушы матур бәйрәм белән мин тәбрик итәм. Ватанны саклаучылар көне белән. Барыбызга да аяз күп йөзләре телим. Сугышлар булмасын. Һәр вакытны шулай матур итеп, бердәм булып, тату булып, шатланып яшәргә насыйп булсын безгә. Йолдызлык фестивалендә катнашучылар өчен концерт репетицияда булып торды. Балалар чыгыш ясаганга тамашачылар да күп килгән иде. Концертның тулы вариантын Мөслим телевидениесе дә күрсәтәчәк. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.